Ирке яздың матур бір күнінде 22 апрель күні Муса ауылында туып үтіп, бүгінгі күнде Саняп ауылында ғұмыр кесірусі ең қадірлі кіші біз, яратқан тұрмыш юлдашым әсәйіп біз, Зәйтүнә Марат қызы Тухбәтуллина туған күнін 55 яшьлек юбилейін білділей. Қадірлі кіші біз Мұрақ ауылының 2-сі ханлы мәктәбінде оқып, қолына аттестат алғандан соң, ұлы тұрмыш юлына аяқ баса, бар булмышын изге һөнәрдәрдең береһенә багышлай, медицина өлкәһен хайлай. Ырымбур медицина училищеһында укый. 1987 елда безнең атайыбыз менән осрашып, сәстәрен сәскә бәйләйләр һәм Ырымбур калаһында төпләнәләр. 1993 елда атайымдың туган авылы Саняпка кайтып яшәй башлайдар. Тату, хоклангыз гаиләле без бер кызлары һәм 2 улдары туып үттек. Үзләренең өлгүһендә тәрбияләнеләр безне, укыттылар. Бұл яқты дөньяның бар нескәлектәрен төшендереп, авырлыктарга баш әймәй яшәргә өйрәттеләр. Безгә гомер бүләк итүсе, иркәләп назлап үстерүсе, бар гомерен, булмышын балаларына багышлаусы кадерле кешеләребез. Һезгә барыһы өчен дә мең рәхмәт. Әсәйебез безнең өчен мәңгелек нур һибүсе кояш төсле. Уның менән якты ла, йылы ла, рәхәт тә. Йомшак кулдарына иркәләнеп, уның кәңәшләрен тыңлап, янгә тыныслык, бөтмәс көс алабыз. Матур гомер байрамың, 55 яшьлек юбилейың менән котлайбыз. Иң изге теләктәребезне yetkерәбез. Киләсәктә лә тормышыбызның яме, туган нигезебезнең коты булып, һаулык, сәламәтлектә, атайыбыз менән бергә озын-озак гомер итүегезне теләйбез. Күз нурыңды түктең безнең өчен, йөрәк ялың булды гел юлдаш. Шатлыгыбыз арта һиңә карап, безнең өчен бәхет һин булгас. Һин ердәге кояш безнең өчен, наз, хәстәрлек бөркә йөзеңдән. Безгә кылган барлык изгелегең изгелек булып кайтһын үзеңә. Иң изге йылы теләктәр менән тормыш юлдашың Нияз, кызың Альбина, улдарың Илфат, Инсаф, киявең Илнур, йиянең Ислам, йиянсәрең Айлина. Хөрмәтле Зәйтүнә Марат кызы, кадерле кешеләрегезнең һорауы буенча йыр бүләгебез һезнең тарафтарга ашыга. Якындарыгыз менән именлектә яшәргә ятһын, барлык уй-хыялдарыгыз тормышка ашһын. Юбилейегез менән. Сикәс сәскәйләрен аңарда тимә, уйлама сәй картлык турында. Балында үтекән сәскәләр кәвәт, яялдыга сәй инең яныңа. Картайма әле
yaşayhe qartaymalı Əsəy qartaymalı Yine bitmeden yürek yalaha Utağ ömürdəcib qaygırmalı Bədigəli görülüp yaşayhe Bədigəli görülüp yaşayhe